Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә. Ах, оят, хурлык, түбәнлекләр иренгәннән килә. Булса калдырмак берәү ушбу җиһанда изге ат, тир белән тапсын ашарын, итсен әлбәт иҗтиһад. Һәр улуглар эшләгәнлектән улуглыклар таба. Уйнады дип бирмиләр ушбу җиһанда мәртәбә. И сабыйлар, эшләгезсез, иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел. Каршыларсың картлыгыңны бик тыныч һәм бик җиңел.